барысы 35 407 баш мөгезле эре терлек, 102 процент, 592 башка артты. Сыер саны үзгәрешсез, 10 258, атлар 864, 96 процент, сарыклар 1927, 76 процент. Ел башыннан алынган бозау саны 13 732, 100 процент, ай эчендә 1139, 98 процент. Ел башыннан алынган колын 153 баш, 36 баш, башка артык, бәрәннәр 1190, 100 процент. Ел башыннан сөт җитештерү 68 922 тонна, 108 процент, ай эчендә 5813, 114 процент. Уртача бер сыерга ел башыннан 6718 килограмм, ай эчендә 567. Ит җитештерү барысы 32 372 тонна, 100 процент, ай эчендә 3408, 86 процент. Бу безнең кыш ите минус булып тора, шуңа шулай. Шуның эченнән мөгезле эре терлек 5640 тонна, 101 процент, ай эчендә 479, 99 процент. Кош ите 26 674 тонна, 99, 100 процент дип әйтергә була инде. Декабрь аенда 2915, 85 процент. Сатылган сөт барысы 62 418, 108 процент, сөтнең товарлылыгы 91 процент. Ит җитештерү 33 мең, 107 процент, итнең товарлылыгы 92 процент. Хуҗалыклар буенча карасак, ел башында карата терлек баш саны 207 башка артты, 101 процент. Күпкә терлек баш санын арттыручылар Агрофирма Әнәк, Агрофирма Актаныш, Таң, Саф, Башак, Агрофирма Чишмә, Нигез, Чишмә, Нур, Наратлы, Эконом, Алга. Терлек баш санын саклаучы Нурбаян үзгәрешсез санда калды, киметүчеләр Чиялек, Ташкын, Тамыр. Ай эчендә карасак, 64 башка ким, 99 процент. Терлек баш санын саклап калдылар Агрофирма Чишмә, Саф, Нур, Чиялек, Агрофирма Әнәк, Агрофирма Актаныш, Чишмә, Нурбаян, Алга, Башак, Эконом, Таң. Киметтеләр Наратлы, Нигез, Ташкын, Тамыр. Безнең мөгезле эре терлектән заданиенең үтәлешенә карасак, район буенча без задание алган идек 33 791 баш, үтәлеше 33 316, 470 башка ким, 99 процент. Заданиене үтәүчеләр Агрофирма Чишмә, Нигез, Агрофирма Актаныш, Таң, Чишмә, Башак, Әнәк, Нур, Наратлы, Саф. Үти алмадылар Эконом, Алга, Нурбаян, Ташкын, Чиялек, Тамыр. Ел башыннан хуҗалыклар буенча сөт җитештерү барлыгы 64 432 тонна, 107 процент, бер сыерга 6718. Узган елга карата күләмле сөтне арттыручылар Агрофирма Чишмә, Нигез, Башак, Чишмә, Агрофирма Актаныш, Нур. Шулай ук арттыручылар Агрофирма Әнәк, Эконом, Алга, Наратлы, Ташкын, Саф, Тамыр. Киметүчеләр Нурбаян, Таң. Һәм факттагы булган сыерга сөт җитештерү Әнәк безнең бер сыерга Әнәк безнең 7057, Агрофирма Чишмә 6651, Агрофирма Чишмә, О Чишмә 6199, Ташкын 5995, Нигез 5911, Нурбаян 5875, Нур 5747, Таң 5714, Башак 5665. Калганнар район күрсәткеченнән түбән, экраннарда күренә. Ел башыннан сөтчелек ферма мөдирләренең эш күрсәткече, көнлек сөт җитештерү белән Әтәс фермасы җыллык Әтәс фермасы 20 килограмм, Түке 19,8, Яңа Кормаш 19,1, Такталачык 19,8, Меңнәр 18,2, Кыркаентүбә 18,1, Чалманарат 17,9, Аккүз 17, Иске Байсар 16,4, Аеш 16,2, Пучы фермалары 16,1, Уразай 16, Шәрип 15,5. Калганнары экраннардан күренә, район күрсәткеченнән түбән. Килешүгә карата сөт җитештерүнең үтәлеше. Район буенча без сөт җитештерүнең заданиесен алган идек, 62 697 тонна, үтәлеше 64 433 тонна, 103 процент. Үтәделәр Агрофирма Чишмә, Нигез, Башак, Чишмә, Агрофирма Актаныш, Нур, Ташкын, Әнәк, Наратлы, Эконом. Үти алмадылар Алга, Таң, Тамыр, Саф, Нурбаян. Ел башыннан хуҗалыклар буенча мөгезле эре терлек ите җитештерү барысы 52 951 центнер, 100 процент. Узган елга карата әйбәт эшләделәр. Агрофирма Әнәк, Агрофирма Чишмә 112 процент, Нигез 111, Нур 106, Эконом, Наратлы, Таң, Саф, Чишмә, Башак 103, Нурбаян 102 һәм Алга 102, киметүчеләр Ташкын, Агрофирма Актаныш, Чиялек, Тамыр. Килешү буенча безнең үтәлеш задание алганыек мөгезле эре терлек ите буенча 53 976 центнер, үтәдек 52 951, 98 процент. Үтәүчеләр, Агрофирма Чишмә, Әнәк, Нигез, Нур, Башак, Чишмә, Эконом, Нурбаян, Наратлы, Таң, Саф, үти алмадылар, Алга, Агрофирма Актаныш, Ташкын, Чиялек, Тамыр. Ел башыннан хуҗалыклар буенча мөгезле эре терлекнең тәүлеклек үсеше 779 грамм, узган елга караганда ун граммга артыграк. Әйбәт эшләүчеләр Әнәк безнең 947, Нурбаян 902, Чиялек 882, Агрофирма Чишмә 851, Башак 846, Чишмә 802. 700 гә дә җитә алмады безнең Агрофирма Актаныш һәм Тамыр. Ферма мөдирләренең үсешләренә карасак, безнең Әтәс фермасы килодан артык, 900 граммнан артык Әнәкнең Кыркаен түбә, Күҗәкә фермасы, Айман, Яңа Кормаш, Пучы, 800 дән артыграк Әлем, Ямалы, Меңнәр, Мерәс, Җиеш, Табанлы күл, Теләкәй, Аккүз. Калганнар экраннардан күренә. Безнең 700 граммга да җитә алмадылар агрофирманың Кәзкәй өлеше, Богады фермалары һәм Иске Богады, Яңа Богады и Әҗмәт фермасы.